Исәмісіз эфирда жұмға күн яңалықлары студияда Роза Хабибулина эш атнасының соңғы күнін нинди вақыларға бай болды, алға таба қарағыз. Татарстан урамы белән Шулман проспекты киселешендә яңгыр сулары җыелып тормаячак. Бу урында өстәмә су коюсы булачак. 42-нче комплекста тротуарлар җитмәй, җәяүлеләргә йөрергә читен. Әлеге проблема буенча урынга Ләйсән Ханова чыкты. Уңыш җыяр чак җитте. Иске Гәрдәли авылындагы бакчачылар белән хәбәрчебез очрашты. 42-нче комплекста тротуарлар җитми, шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына борчулы шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда 42:08 һәм 42:10 йортлары арасында җәяүлеләр өчен юл юк. Кешеләргә машина юлыннан йөрергә туры килә. Янәшәдә мәктәп, балалар күп, бу куркыныч ди шәһәрдәшләр. Урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Тротуар булмагач, җәяүлеләргә менә шу ташлар буенча йөрергә туры килә. Бу бер дә уңайлы түгел, кеше хәтта имгәнергә дә мөмкин. 42:08 һәм 42:10 йортлары арасында һәр вакыт кеше күп йөри. Бәби арбасы белән әниләр, укучы балалар, өлкәннәр. Барысына да машиналар юлыннан йөрергә туры килә. Проблема яңгырлар башлангач тагын да кискенләшәчәк ди шәһәрдәшләр. Анда инде пычрак ярып йөрергә туры киләчәк. Вот здесь же по дороге приходится ходить. Или вот там обходить, а там по грязи опять же идти. Здесь в школу идут и с того дома, и с этого. Много детей ходит здесь. Если это будет смещать в левее и будет тротуар, это будет, конечно, хорошо, потому что сейчас реально негде пройти. Конечно, нужен. Вот тут с коляской не проедешь. А если есть возможность, пусть сделают. Хәлдән килгәнчә тирә-ягны төзекләндерергә омтылабыз ди 42-нче комплексның җирле иҗтимагый үзәкләре башлыгы. Тик быел тротуар ясау өчен акча таба алмаганнар. Гәрчә түләүле машина кую урыны яныннан моның өчен урында калдырган булганнар. Киләсе елга җәяүлеләр өчен шартлар тудырылачак дип ышандырды безне Александр Афанасьев. Моның өчен 60 мең сум тирәсе акча кирәк булачак. Мы планируем там дорожку сделать вплоть до арки. Как раз люди ходили не здесь по проезжей части, а именно там дети в школу и прочее. Ту тропинку будем решать или по гранту, или же с управляющей компанией решать будем вопрос. 42:08 һәм 42:10 йортлары янында тротуар булыр дип ышандырсалар, 42:14 һәм 42:16 йортлары янында ул кайчан ясалыр билгесез. Бердәк тротуар бар, ләкин ул урта бер урында өзелә. Кешеләр я юлга чыгарга, яки газон буенча йөрергә тиеш. Тоз җитәкчесе сүзләренә караганда, монда инде шәһәр ярдәме кирәк булачак. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безне редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстан урамында юлларны төзекләндерү барышында су кыяларында ремонтлыйлар. Бүгенге көндә урам буенча 3 ливневка бар. Ремонт барышында аларны чистартачаклар, юл уртасыннан кырыгара күчерәчәкләр. Бу су кыяларында гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта юлны япмаска мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук урамның Шулман проспектына якын өлешендә тагын бер өстәмә су кыюсы урнаштырылачак. Исегезгә төшерәм, көчле яңгырлар, ташулар вакытында Шулман проспектын су баса иде. Поступали жалобы от населения, что во время сильных ливней там происходит подтопление участка. Дополнительно для предотвращения последствий там устанавливается дополнительный колодец. Шаллыда 42 оешма җитәкчесенә эшчеләрнең хезмәт хакын күтәрергә тәкъдим иттеләр. Бу хакта башкарма комитетының матбугат үзәге хәбәр итә. Бүген халыкның яшәү дәрәҗәсен күтәрү, хезмәт һәм чит ил гражданнарын эшкә җәлеп итү буенча ведомство ара комиссия утырышы узды. Чарада минималь хезмәт хакы күләменнән дә түбәнрәк акча түләүче 42 оешма җитәкчесенә сүз бирелде. Аларга хезмәткәрләргә акчаны кулланучыларның минималь бюджеты күләмендә түләргә киңәш иттеләр. Ягъни әлеге сума 14985 сумнан ким булмаска тиеш.
Татарстанға балалар үшін гриппқа қаршы Ультрикс вакцинасы қайтты. Прививка ясатырға тілеген һәр кіші өзінің ОМС полисі білән тіркелген медицина ұйышмасында ясата ала. Олыларға Сувигрипп вакцинасы ясала. Қолданушылар құқықын yoqlау идарәсе хәбәр итүенчә, ел сайын Татарстанда вируслы инфекция һәм грипп белән республика халкының 15% авырый. Гриппқа қаршы прививка ясау кампаниясы вакытында Чаллыда күчмә пунктлар эшләр дип көтелә. Алар кеше күп йөри торган урыннарда урнашачак. Чаллыларны ВИЧ-инфекцияға экспресс-тест тапшырыга чакыралар. Татарстан тест на ВИЧ экспедиция үшінші Бүтін Россия акциясында катнашучы 21-ші төбәк булачак. Чаллылар ВИЧ-инфекцияға бушлай аноним экспресс-тестны махсус мобиль пунктларда тапшыра алачак. Әлеге чара республиканың 4 шәһәрендә Казанда, Чаллыда, Түбән-Камада һәм Яшел Үзәндә оештырылачак. Мобиль пунктларда ВИЧ-ха тест тапшырудан тыш белгечләрдән консультация алу мөмкинлеге дә булачак. Сәламәтлекләренә битараф булмаган барлык чаллыларны әлеге чарада катнашырга чакыралар. Уңыш җыярчак җитте. Көзнең кояшлы матур көннәрендә күбесе бакчаларында эшләп калырга ашыгам. Хәзер бакчачылар өчен иң кызу вакыт. Бәрәңге, кабак, суган һәм башка яшелчәләрне алалар. Чәчәкләрнең соң ата торган сортлары да күңелне сөендерә. Иске Гәрдәле авылындагы уңган бакчачылар белән Гүзәл Габдуллина очрашты. Гөлфирә Мөбәрәкшина алгы бакчасына төрле чәчәкләр утырта. Орлыкларын кышын ук әзерли. Башта кечкенә савытларда өйдә үстерә, көннәр җылыткач урамга күчереп утырта. Хәзер җәен чәчәк ата торганнары кырыган, аларны соң чәчәк атучылар алмаштырган. Көзнең үз төсе бүген бакчаны күбесенчә сары, кызыл-сары чәчәкләр бизи. Чәчәкләрне яратам. Менә шуңа үстерә. 84 яшьлек Гөлүсә апа Каюмова да уңышка сөенеп туймый. Кабаклар 50 килограммга якын авырлыкта ди. Bütün işler bilen. Тәгәрәтеп апмындык дияна бакчалар тегендә уста. Быел көзге уңыш чыннан да мулдан булган. Башка яшелчәләрне дә җыеп ала башлаганнар. Шул хәтле бәрәңгеләр әйбәт булды. Кыярларым шул хәтле әйбәт булды. Өйдә башта расадысын үстерәм. Яшекләргә итеп, оннарсын май 1 майдан теплицага чыгарып утыртабыз. 4 июньдәгенә ашык һавага утыртабыз инде. Шул хәдәре әйбәт була, Аллага шөкер, бөтен әйберемдә уңа. Салатларын да ясыйбыз, тузлыйбыз да. Шул хәдәре әйбәт табыннар күңелле була. Гаиләдән артык калганнарын саталар да шәһәр белән Иске Гәрдәле авылы арасы ерак түгел. Өстәвенә 15 сентябрьдән Чаллыда атна сайын авыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ярминкәләр иртәгә шәһәрдә 3 мәйданда узачак. Авыл хуҗалыгы продукциясе белән Сәүдә Комсомол районында, Габдулла Тукай исемендәге Яр буенда, Автозавод районында, Ипподром территориясендә, Үзәк районында, Южный агросәнәгать паркы территориясендә оештырыла. Республиканың һәр муниципаль районы алдан билгеләнгән территорияда сәүдә итәчәк. Актаныш, Минзәлә, Мензелеск районнары җитештерүчеләре һәм фермерлары ипподромда урын ала. Строитель стадионы каршында Тукай һәм Сорман районнары, Южный агросәнәгать паркында Мөслим һәм Әгерҗе районнары хезмәткәрләре сәүдә итәчәк. Бүгенге менә шулар, алдагы ялларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз. Биш тугызлы һәм берле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5 тугызлы һәм берле. Не переплачивайте за ОСАГО. Скидки до 50%. Без допов и очередей. ОСАГО 24. Звоните 78 04 24. Альфа-клиник. Улучшение потенции. Лечение простатита. Преждевременного семяизвержения.